Бүгін Қазанда атлетларының бүтін Россия махсус спартакиадасы ашыла. Ярышлар 8 февральға қадар дәвам ете, спортчылар 6 қышқы спорт түрі бойынша күш сынаша. Ярыш имғақлары бойынша Россия жиылма командасы сойлап алына, әлігі команда 2022 жылда узашақ бүтін дүния махсус олимпиада ойынларында қатнашыр деп күтілі. Bu yarışlarga sportçular bu yıldan ok әзірлік başladı. Her kim бар ысталығын күрсәтеп, ил җыелма командасына эләгергә омтыла. Бүтән Россия спартакиадасы махсус олимпиадага әзірлік этабы булып тора. Шул вакытта ул Татарстан башкаласы өчен генераль репетициядә. Спортның 6 түрі бойынша ярышлар bir yıldan соң олимпиада узачак объектларда була. Спартакиаданы шаңғы ярышлары белән башлап җибәрәләр. Шул вакытта Зөя базасында тау шаңғысы спорты һәм сноубординг бойынша ярышлар узарга тиеш. Стартның беренче көнендә үк ярышларны шаңғы спорты бойынша Олимпия чемпионы Александр Легков күзәтеп торачак. Ярышларны карарга Татьяна Навка һәм Россия махсус олимпиадасы президенты Ольга Сускарда килде. Специальные олимпиады – это особенные личности, они когда выиграют... Махсус олимпиадада катнашучылар үзенчәлекле кешеләр. Җиңсәләр күзләрендә очкыннар уйнап тора. Бик сөенәләр. Җиңелүне бик авыр кичерәләр. Без аларга һәр яклы ярдәм күрсәтергә тырышабыз. Бүтән Россия ярышларына төбәкләрдән байтак спортчы килде. Татарстандан интеллектуаль үсеш үзенчәлекләре булган 100 атлет яклый. Күп кенә атлетлар өчен ярышларда медаль ялауда ул кадәр мөһим түгел. Анда катнашып, күрсәткечләрен яхшыртырга тырышалар. Бу үзенчәлекле кешеләргә тормышта үз урыннарын табарга булыша. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары.